Әйдәгез әле барыбызда җәй айларына кайтып килик әле җәй кызы белән дуслар. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Дуслар, бергә җырлыйбызмы? Балконсы дисәңме? Ураламда тыманнарга, мин йөгерәм каршыңа. Мин яраткан җәйләр түгел, көздән икән каршымда. Кая киттең икән, мин яраткан җәй кызы? Кайчан гына икәү йөргәнбез, яраткан җәй узды. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Ни арада китеп барган, күрми калды сөйгәнем. Күз алдымнан китми аның чәчәк җыеп йөргәне. Минем кебек көзмөңсө күңелемне юатмый, тапсам әгәр шул сылуны саклар идем югалтмый. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел,